Хайырлы ирте, Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышты. Бүген башкалабызга Дустана илләренең мәгариф министрлары халыкара форумга җыелды. Анда сүз нәрсә турында барачак? Башланды. Авыл хуҗалыгында җәйнең иң беренче мәшәкатьләре старт алды. 12 айга 1 килә ул. Халкыбызның борынгыдан килгән бәйрәмен урыннарда нинди йолаларны кушып үткәрәләр. Бүген башкалабыз Казанда халыкара мәгариф министрлары форумының эшлекле программасы эшли башлый. Ул Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркында уза. Россия белгечләреннән тыш Дустана илләрдән 20-гә якын министр катнаша. Тармакның төп белгечләре бер майданчыкта Россиянең мәгариф системасы, чит ил коллегалары белән тәҗрибә уртаклашу, үсеш юнәлеше һәм студентлар алмашу мөмкинлекләре турында фикер алышыр дип көтелә. Бүген 8 июньдә 6-нчы чакырылыш Дәүләт Советының 44-нче утырышы уза. Депутатлар 24 мәсьәләне, шул исәптән 11 республика законы проектын, 2 федераль закон проектын карарга планлаштыра. Шулай ук утырышның көн тәртибенә республиканың хисап палатасы эшчәнлеге турында, Татарстанда яшьләрнең хәле һәм яшьләр сәясәтен гамәлгә ашыру барышы турындагы мәсьәләләр дә кертелгән. Пилотсыз технологиялар темасы тиздән Казанда узачак диджитал уеннарының үзәгендә булачак. Ул Татарстан башкаласында 20 сентябрьдән 23 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Форумда берничә тема булыр дип көтелә. Бер өлешен гражданлык эшу аппаратларына багышлаячаклар, хәрби аппаратлар турында аерым фикер алышу булачак. Форумда пилотсыз транспорт чаралары тәкъдим ителә, пилотсыз мини автомобильләр узышы көтелә. Барлыгы 10 командадан катнашучы гаризалар кергән инде. Барлыгы форумга 700 кеше килер дип көтелә. Ерак һәм якын чит илләренең 10 вәкиле булачак. Хәзер безнең форумда аның зурак масштабырак итеп күрсәтелгән. Әлбәттә, шул машиналар атом, алар стационар тордылар. Без уйлыйбыз, Алла бирсә, сентябрьдә инде аларны йөреп күрсәтергә. Шул КамАЗларны, шул Яндекс беспилотникларны. Шунчалар бер-берсе белән бәйле. Башка темаларга күчәбез. Республикабызда кышкы чорга терлек азыгы әзерләү эшләре башланып китте. Тырыш авыл хезмәтчәннәре күп еллык үләннәрнең беренче катын җыя. Әйтик, Опас районында да бу эш тулы куәтенә бара. Районнан безнең чираттагы репортаж. Бырнаш авылыннан Әсхат Закиров шофер булып күп еллардан бирле эшли. Аның әтисе дә гомере буе машина йөрткән. Шуннан кызыгып ул да яшьли руль артына утыра. Армиядә да шофер булып эшли. Аннан кайткач эшен яратып дәвам итә. Бүгенге көндә агрофирмада хезмәт куя. КамАЗ машинасы белән мал туарга кышкы чорга азык әзерләүдә катнаша. Комплекска яшел маса ташыйбыз. Көнгә 4 рейс, 5 рейс ясыйбыз. Без иртәнге 6-дан кичке 6-га кадәр эшлибез. Фирдус Хайретдинов кеше Болгаерда туып үсә, шунда яши. Аның 40 ел эш стажы бар. Ул да ел әйләнәсе авыл хуҗалыгы өлкәсендә. Бүген ул Йомралы берләшмәсенә караган Идрәс бүлекчәсенең 146 гектарлы кырында эшли. Кышкы чорга дип малларга азык әзерләүдә катнаша. Биредә ул чабылган күп еллык үләнне Ягуар комбайны ярдәмендә тиешле нормада ваклап, туратып, төятеп бара. Шушында, шушы организациядә башланганнан бирле эшлим. Шушы СХПда. Инде шушы комбайн белән 18-нче сезон башладым. Көзле ноябрь айында эшләдек, ноябрь айында да эшләдек әле без. Убыркыда язы тотынам, 6 ай убыркыда. Сыйфат буенча печәне яхшы, начар дип әйтергә түгел, бик яхшы чыгыралар, бик матур гына урып баралар. Күренә чыгышы сразу. Шуның печәне яхшы. Менә хәзер көтәбез инде җанларны, икенче пакос булсын дип инде, икенче пакостан соң biz үзебезнең подразделениегә салырбыз дип уйлыйбыз инде. Сыйфатлы азык мул продукция дигән сүз. Җәй көненең кадерен белеп, бердәм булып эшләгәндә генә теләгәнеңә ирешеп булганлыгын бик яхшы аңлыйлар алар. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез.
Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Быелгы яз гадәттән иртәрәк килүе һәм җылырак булуы сәбәпле уңыштан тизрәк өлгерә башлады. Яшел Үзән халкы иң беренчеләрдән булып бакча җиләге ашый башлады. Җиләк-җимеш уңайлы шартларда үстерелде. Мәрьям Сиддиковага нибары 11 яшь. Кечкенә булса да әти-әнисенә булышырга тырыша. Иртән 5 әрҗә җиләк җыйган. Ылы яке авылы читендә җиләк уңышлы үссен өчен барлык шартлар да тудырылган. Мәсәлән, әлеге җиләк итальян сортының беренче уңышы. Сиддиковлар гаиләсе җиләк-җимешләр тәмле итеп пешсен өчен иртәдән алып кичкә кадәр эшлиләр. Уңыш 3 атна алданрак өлгерсә дә, бу язны аларга бераз борчылырга туры килгән. В основном приходят возвратные заморозки. Май айында кыраулар булды. Кай вакыт июль башында да була. Без фаразны белгәч, җиләкләрне бер көн эчендә кыраудан капладык. Шулай итеп, җиләк-җимешне коткарып калдык. Беренче уңышны иртәрәк шуның исәбенә алабыз. Как бы от заморозков. И тем самым мы спасли ягоду. И вот получаем первый урожай пораньше за счет этого. Җиләк җыючылар әйтүенчә, салкыннар азмы-күпме уңышның күплегенә барбер йыгынты ясаган. Бакчачы Галина Земляничникова бакчасында гигантелы сортлы җиләк үстерә. Уңышы быел күп булу сәбәпле базарга сатарга чыккан. Это у вас тепличная. Теплицада үсәләр, кыярда теплицада, җирдә үсми әле иртәрәк. Еще нет. Пока рано будет. Рано. Башка җиләк-җимешләргә килгәндә җир җиләге чәчәк ата башлады. Тиздән шулай ук уңыш көтелә. Көньяктан кайтарылган беренче җиләкнең килограммы 500 сумга якын иде. Татарстанда ашлыкның сыйфаты Россиядә иң яхшыларының берсе. Икмәк халыкара стандартларга туры килергә тиеш. Чит ил кулланучылары пестицидларга аерым игътибар бирә. Аларны бары тик заманча лаборатория җиһазлары ярдәмендә генә билгеләргә мөмкин. Менә моннан яхшы сыйфатлы ашлык чыга. Анастасия Федорова бик күп еллар дәверендә чиста бертекләрне сайлап алуда эшли. Заманча җиһазлар ярдәмендә белгечләр ашлык сыйфатын билгели. Это анализатор азота и белка, где определяется содержание белка или протеина различных культур. Узган ел республикада 5 миллион ярым тоннага якын ашлык җыелды. Ашлык сыйфаты махсус лабораторияда тикшерү узды. По урожаю на 2022 год 22 елның уңышына 3000-дән артык тикшеренү үткәрелде. Бертекле культураларда периметрин, ә майлы культураларда нигездә гербицидлар табылган. Куркыныч ырлыкларны карантин ырлыклар дип атыйлар. Булар бертекле һәм кузаклы культуралар ырлыклары белән бергә керә торган чүп үләннәре. Татарстанда гомумән бертекләрнең сыйфаты яхшы. Ашлык сыйфатын һәм аны эшкәртү продуктларын тикшерү нәтиҗәсендә республикада ашлык сыйфаты буенча яхшы күрсәткечләргә ия. Соңгы елларда Россиянең күп кенә төбәкләре шул исәптән Татарстанда бертекле ашлыкны турыдан-туры сата башлады. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Хәзерге вакытта авыл хуҗалыгында эшләрнең ычы-кырые юк. Терлек азыгында хәзерләргә, игеннәрне дә тәрбияләргә, техниканы урып җыюга әзерләнергә дә кирәк. Билгеле, авыл хуҗалыгында бер эш икенчесенә ялганган. Зәй районы хезмәтчәннәренең эше дә җайлы бара. Теманы Зәйдәге хәбәрчебез Әдилә Борханова дәвам итә. Район басу кырларында терлек азыгы әзерләү тулы көченә бара. Барысы 3 отряд оешып, 5 комбайн җәлеп ителгән. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, бүгенге көндә 1500 гектардан артык күп еллык үлән чабылган. 3400 тонна сенаж, 205 тонна печән әзерләнгән. Восток агрофирмасы механизаторы Александр Уразайкин 6-нчы елын шушы өлкәдә хезмәт куя. Туганнан бирле техникалар белән инде кызыксынып, шул ниләр белән 6-7 ел шу корманы бүндәгенә эшлим. Төрле чәчүләр, корм әзерләүләр, бөтенесе бергә эшләп ятабыз. Көннәрнең аяз һәм коры булуы эшне тоткарлыксыз алып барырга мөмкинлек бирә. Урылган яшел массаны ташуда КАМАЗ машиналары бер-берсен алыштырып тора. Машина йөртүчеләр дә үз эшен яратып башкара. Араларында күп еллар эшләүче тәҗрибәле шоферлары да бар. Менә быел кормозаготовкаларда эшлибез, аннан соң инде уборочныйга керәбез. Кышкыны фирмаларда эшлибез. Безнең эш сезоны шулай инде. Авыл
хезмәтчәннәрен көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин итеп торалар. Көннәр матур торганда, тамак тук булганда эшләргә була ди егетләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Татарстанда 80 меңнән артык бала бердәм пособие алачак. Әлеге түләү 3 мең йөкле хатын-кызга билгеләнгән. Мондый мәгълүматларны республиканың социаль фонды хәбәр итте. Бу максатларга 4 миллион сумга якын акча бүлеп бирелде. Бердәм пособие ул ярдәмнең башка чараларына альтернатива булып тора. Элек ташлама алучыларга 1 һәм 3 балага 3 яшькә кадәр түләүләр яки 3 яшьтән 8 яшькә кадәрге балаларга айлык түләүләр, йөклеләр өчен айлык пособие рәсмиләштерергә туры килгән. Хәзер исә аларны барсында берләштереп, бер түләүгә рәсмиләштерергә мөмкин. Моны дәүләт хезмәтләре порталында эшләргә була. Татарстанда быел 6 мең акыллы домофон урнаштырылачак. Узган ел республикада домофоннарны алыштыру башланган иде. Бу яңа системалар алар төп функциядан тыш видео күзәтү, хәвефле датчикларны тоташтыру, смартфонга хәбәр җибәрү мөмкинлегенә ия. Ел ярым эчендә 8 меңгә якын шундый җайланма барлыкка килде. Алар 222 меңнән артык фатирны кылычлады. Географик мәгълүматларга караганда, күбрәк акыллы домофоннар белән Чаллыда һәм Бөгелмәдә кулланалар. Халкыбызның көтеп алынган милли бәйрәме Сабан туе якынлаша. Бәйрәмгә берничә көн кала элек-электән килгән матур йола, бүләк җыю йоласы башкарыла. Күп җирдә ул сөрән салу буларак билгеле. Бу йоланы яулык бәйрәме, сөрге җыю дип атаучы авылларда бар. Әйтик, Актаныш районының Уразай авылында да сөрән салу йоласы узды. Сабан туйга бүләгең бармы? Әнә шулай сөрән салып, үй буенча бүләк җыеп йөри алар. Сабантуй бәйрәме якынлашканда башкарыла торган әлеге йоланы Уразай авылы мәдәният хезмәткәрләре матур итеп уздырды. Җигүле ат белән урам әйләнеп, авылга бәйрәм рухы ирде. Гармуннар белән, балалар белән бик күңел итеп бүләк җыябыз. Идән игә кереп бүләк җыю элеккеге чорлардан ук яшәп килә. Аңа кичкенә балалар да җәлеп ителә. Авыл халкы да мондый чарага битараф түгел. Бүләк җыючыларны алар урамга ук чыгып каршы ала. Игенченең изге хезмәтен без зурлап, менә шулай итеп күңел ачып, әкрен генә Сабан туена җәйге күңелле, уш китмәле булган Сабан туйга менә шулай итеп күңел ачып, кешенең үзебезнең күңелебезне ачып, кешенең хезмәтенә хак куеп, менә шу бәйрәмгә әкренләп кенә бүләк җыеп йөрибез. Сабан туе бергәләп бәйрәм итә торган бәйрәм булгач, аның бүләкләре дә бердәм булып тапшырылырга тиештер инде. Халык бүләге батырларга, матурларга, көчлеләргә, җитезләргә халык бүләге дип кабул итәм мин аны. Сабан туйда тынычлык булсын, главный, яңгырлар булсын. Шул гына инде. Барыгызга да уңышлар телим. Сабан туйлары күңелле үтсен. Яулык силгеләр, сабын кулъяулыклар бар да Сабан туй батырларына. Апалар аны озын кылгаларга элеп барды. Авылның һәр урамында гармун кие, татарча милли җырлар яңгырады. Регина Сәләхова, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Соңгы берничә елда шәһәр җирлекләрендә генә түгел, авылларда да авыл көнен бәйрәм итү матур бер традициягә әверелде. Бәйрәмгә авыл халкы, читтә яшәүчеләр һәм тирә-як авыллардан кунаклар кайтып, Сабан туен хәтерләтә. Нәкъ шундый авыл көне бәйрәме Нурлат районының Нариман авылында да узды. Быел ул 17нче тапкыр оештырылган. Авыл көне бәйрәме мизгелләре киләсе язмада. Миңнегел әби Шәрәпованың Нариманнан чыгып китүенә 20 ел. Бөтенләйгә түгел, җәйләрен байтак яшьтәшләре кебек гомер иткән нигезенә әйләнеп кайта ул. Авыл көннәренең дә берсен дә калдырмый. Яратабыз, яратканга кайтып шулай. Авылдашларны күрәбез, кунаклар күрәбез. Чараның төп оештыручысы Рифкат Фәрдиев 75нче яше белән баручы авыл патриотның туган җирен яшәтү өчен башкарган эше бихисап. Соңгы 17 ел рәттән бүтән авылдашларын бергә җыеп, авыл көне уздыра. Мин авыл малае. Авыл мине тәртип кәләтче. Авыл мине чигәне. Әни шәп шулай булгач мин авылга ынтык. Кайчандыр авыл мәктәбе урнашкан түгәрәк аланда нариманлылар, аларның балалары, оныклары, учак өстендә уха, казанда пылау пешә, мәйдан гөр килә. Нариманлылар, күрше авыл халкы барысы да уеннар белән мәшгуль.
Якташыбыз Фәрдиев Рифкат абый. Аларга инде без рәхмәтлебез. Бөтен авыл халкы исеменнән, үземнең исемнән рәхмәтне җиткерәсе килә. Мәйданда җыр бию бердә тынмый. Авылның зур бәйрәмендә бер юлы республиканың танылган 5 артисты чыгыш ясый. Илназбах Нариманда күптән үз кеше. Фәрдиев оештырган шундый бәйрәмнәрдә 8нче ел рәттән катнаша. Беренче тапкыр инде без аның шу менә туган көннән кайту белән башланып китте әлеге эшләр. Шунда ул миңа үзе әйтте: "Алла бирсә, Алла теләсә, мин сине сабан туяп кайтам" дип. Бик рәхмәтле. Үз авылларыннан читтә яшәсәләр дә нариманлылар бик тату. Ринат Мингатин да Рифкат абыйсы кебек үк туган җирен ярата. Үзебезнең өлешне кертергә тырышабыз инде. Рәхмәт инде оештыручы Рифкат абыйларга, конечно. Бәйрәм милли көрәшсез узамыни. Көрәш келәме бер генә дә буш тормады. Үсмер малайлар башлаган бәйгене олпат гәүдәле иратлар тамамлады. Бәйрәмнең төп призы тәкә Алмаз Мостафин җилкәсендә. Көндәшләр, кешеләр, җиңел булмай. Җиңел генә җиңеп. Нариман райондагы иң кичкенә авыл. Заманында 60 хуҗалыгы булган торак пунктта кышын бер кеше яши. Җәйләрен 20ләп инең тәрәзәләрендә ут кабыны. Халык авылның торгызылуына өметләнә. Фәрдиевлар кебек туган яклары өчен җан атучылар булганда Нариман юкка чыкмас. Резидә Гиняева, Тимур Новиков, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Норлат районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу атна мәдәният вакыйгаларына бик бай булды. Башкалабыз Казанда 16-нчы Нәүрүз халыкара театр фестивале башланды. Опера җырчысы Федор Шаляпин һәм язучы Максим Горький хөрмәтенә мемориаль композиция ачылды. Россиядә рус теле һәм Александр Пушкин көне билгеләп үтелде. Пушкинга багышланган чараларның берсе милли китапханәдә узды. Анда Татарстанның 267 китапханәсе катнашты. Тәэсирләре белән чарадан Искәндәр Гыймалдинов уртаклашты. Нәкъ шушы юлларны укыгач, ишеткәч, без Александр Сергеевич Пушкин турында искә төшерәбез. Теләүчеләр милли китапханәдә Пушкин нон-стоп акциясында аның әсәрләрен укый да алды. Акция яшьләрне һәм балаларны классик әдәбият укырга җәлеп итү өчен барлыкка килгән. Хәзерге гаджетлар дөньясында китап уку таралган гамәл түгел, әмма Пушкин әсәрләре бүген дә күңелгә тия. Гомумән, беренчедән татар телен саклап калу иң төп, иң мөһим бурычан. Икенчедән, Тукайны да тәрҗемә итәләр. Калган язучыларны да тәрҗемә итәләр. Шул ук Тукай минуйларын да, пьесаларын тәрҗемә итәләр. Үз телеңдә укырга җанга якынрак, үз телеңне аңларга җиңелрәк, рус телен аңлаганча. Татар телендә дә укысам, мәгънәсе күңелгә якынрак килә. Акцияда Татарстанның 267 китапханәсе катнашты. Кышкы иртә муҗизалы мизгелне хәтерлим шигырьләре рус, татар, инглиз, төрек һәм македония телләрендә яңгырады. В мегло небо крия, снежна вихра, грозно мете, какор зверь сдай, дживи вия, сдай за века, какор дети. Кичне мерцание музыкаль төркеме тәмамлады. Назлы көйләргә «Пара, мой друг, пара» һәм «Әгәр тормыш сине алдаса» әсәрләре кушылып, тамашачыларның күңелендә мәңгелек онытылмаслык эз калдырды. Искәндәр Гыймалдинов, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Казан Кремлендә бөек алтын дала дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Көнчыгыш Казакстан тарихи туган якны өйрәнү музееннан төп экспонатны алтын кешене тәкъдим иттеләр. Югары сәнгатьне яратучылар өчен күргәзмә 6 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Төп экспонат алтын кеше. Тош курганда җир катламы белән капланган агач төрбәдә табылган. Аның эченнән барысы 4000 алтын эшләнмә алынган. Кайберләре бик кечкенә, миллиметрдан да зур түгел. Biz Şiliktиннең алтын кешесе янында басып торабыз. Әлеге экспозиция беренче сезон рәттән кунакларны сөендереп торды. Фәнни реконструкция үткәрелде. Күчермәләр безнең ювелирлар, археологлар тарафыннан ясалды. Һәйкәл 8нче гасырга яки 9нчы гасырга кагыла. Алтынга табыну әлеге чорның үзенчәлегенең берсе дип атарга мөмкин. Бу Кивсак сәнгать үрнәкләрендә чагылыш таба. Известный археологи Казахстана Зейнулла Самашев, Казахстанның танылган археологлары Зейнулла Самашев һәм Абдеш Толиебаев ел саен археологик тикшерүләр уздыралар. Уникаль табылдыкларга очрыйлар. Без Казанда бу эшнең нәтиҗәләрен тәкъдим итәбез. Әлеге күргәзмә Мәскәүдә, шулай ук Бөек Британиядә күрсәтелгән иде.
Бик алтын кіші күргәзмәсе Казан Кремлендә 6 июльгә кадәр эшли. Динә Нечметдинова, Ольга Дегтяренко, Домир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Мәктәп балаларының көтеп алынган каникулы җитте. Аларның ялларын файдалы, кызыклы итеп үткәрү өчен республикабызда төрле спорт, мәдәни чаралар оештырылып тора. Балалар арасында күңел биреп рәсем ясау, кул эшләнмәләрен иҗат итүдә җәйге ялның аерылгысыз бер гамәле. Талантлы балаларның берсеннән-берсе матур кул эшләнмәләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Берсеннән-берсе матур кырылмалар, тырышлык һәм теләк күрсәтсәң, әллә ниләрдә тудырырга була икән. Казан шәһәре Яңа Савин районында урнашкан 23-нче номерлы лицей балалары, укытучылар, әти-әниләр тырышлыгы нәтиҗәсе булып, гаҗәеп кул эшләре күргәзмәсе барлыкка килде. Казаныбызның Яңа Савин районында урнашкан 23-нче лицейында проектлар эшчәнлеге 2 юнәлештә алып барыла. Бу шәхси проектлар һәм класс проектлары. Шәхси проектлар 9-11 сыйныфларда класс җитәкчелеге белән берлектә балалар үзләре сайлап алсалар темаларны, класс проектлары администрация тарафыннан билгеләнә. Быелгы уку елында проектларның темасы илебезнең истәлекле урыннары. Һәр сыйныфка Россиянең бер шәһәре билгеләнде. Укучылар шушы шәһәрнең тарихын, мәдәниятен, традицияларын өйрәнделәр. Истәлекле урыннары белән таныштылар һәм шушы истәлекле урыннарның берсен сайлап алып, шул урынның макетын ясадылар. Әлеге күргәзмәдә ниләр генә куелмаган, балаларның фантазиялары шул кадәр дә бай, гади генә материаллардан да бик күп төрдәге сәнгать әсәре тудыра алар. Кайберләре безгә бик танышлар. Кайсы шәһәрдән нинди бина булуын бик тиз абайлап аласың. Төп төгәл күчерелмәсе. Россия шәһәрләрендә собор, храм, мәчет, ширкәүләр бик зур урын алып тора. Һәрбер сыйныф укучылары да нәкъ менә әлеге объектларга тукталып киттеләр. Аларның тарихы бик бай. Шуңа күрә укучылар шушы тарихи истәлекле урыннарга тукталганнар. Шулай ук театр, музей, манаралар турында да бик күп мәгълүматлар туплаганнар. 7-нче сыйныф укучылары Владимир шәһәренең алтын капка макетын ясаганнар. Әлеге капка сакчы капка ролен үтәгән. Бу капка аркылы князьләр сугышка киткәннәр. Һәм сугыштан кайтканда аларны тантаналы рәвештә шушы капка янында каршы алганнар. Суздаль шәһәренең Ильин ширкәүе, Мәскәүдә урнашкан Бөек Иванның колокольне. Шулай ук храм Спас на Крови. Бу храм Петербург шәһәрендә урнашкан. Псков шәһәрендә храм Покрова и Рождества от Пролома. Шулай ук Петербург шәһәрендә Кышкы сарай һәм әлбәттә инде Казан шәһәрендә урнашкан Кол Шәриф мәчете, Сөембикә манарасы да һәм башка бик күп шәһәрләрнең истәлекле урыннары, макетлар үз урынын алганнар. Макетлар турында, шушы объектлар турында һәрбер класс укучылары тарихын да шәһәрнең, мәдәниятен дә өйрәнделәр. Алар шушы макет белән генә түгел, халык турында да, тарих турында да бик күп мәгълүмат тупладылар. Бу эшләрне башкарган вакытта әлбәттә инде әти-әниләрендә ярдәме булды. Без аларга бик рәхмәтле. Әлеге шөгыльгә бала бер тартылдымы, мавыгуы, гомерлек шөгыльгә дә әйләнергә мөмкин. Карап торсаң шаккатасың, бу бит балалар кулы белән тудырылган матурлык. Бу экспонатларның барысын да туплап, без лицейыбызда киләчәктә музей эшләп чыгачакбыз. Бу музей илебезнең истәлекле урыннары дип аталачак. Әти-әниләрнең ярдәме кергән, укытучыларның тырышлыгы кергән әлеге проектлар һәммәсе бу музейда урын алачак. Үткәнен, тарихын белгән халыкның киләчәге дә өметле, якты булачак. Без моңа ышанабыз. Белем бирү йортының төп бурычы балаларга нәтиҗәле ярдәм күрсәтү, белем һәм тәрбия бирү юнәлешендә эшләү, мәктәп коллективының әти-әниләр белән берлектә оештырылган нәтиҗәле юнәлеше. Фәннур Хәсәнов, Линар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә мин, Шулпан Әмири, сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Иртәгә 9 тулып 15 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.